Кызлар су кирге барга тиеш иде. Аларга ярып, мин дә диңгез буйларын әйләнеп кайтырга булдым. Салкын шаладан бераз гына ял итеп торыйм әле. Сау бул шаллы, исәнме Мисыр иле? Тукта. Нигә без аэропортта түгел? Бузлы су? Юк! Алтын балыклар марш булмакчымыни? Бузлы суның файдасын санап бетерерлек түгел. Ул еш калырга да булыша ди белгечләр. Морж дусларым күп бит минем. Алар кайчаннан бирле чакыралар инде. Идегез, борсына да сюрприз ясыйбыз. Дуслар дигәннән минем телефонда тагын бер номер артты бит әле. Крашен киемнәре кулланылып төшерелгән беренче клип бу. Ярышчалы шәһәренең таң йолдызы төркеме егетләре үз җырларына бар хисләрен һәм кичерешләрен биреп җырлый. Әлеге төркемне башлап җибәрүче Александр Сергеев. Аның фикеренчә, Крашен татарлары җырлары заманча килештә сакланырга, Крашен халкы җырларына да заманча ремикслар ясалырга тиеш. Әнә шул сүзең дигән җыр беренче шундый ремикс һәм Крашен ауларында оештырыла торган Крашен Пати исемле дискотекаларын башлап җибәрү өчен этәргеч тә булган. Сез дусларым искә төшкәндә, әмма шул сүзем яратам үзем, әмма шул сүзем яратам үзем. Егетләр, менә шушы клип турында сорыйсы килә. Кемнең идеясы иде бу клипның туу тарихы турында сөйләгез әле. Идеясы минем үземнеке туды, чөнки Крашен халык җырларына мондый клиплар әлегә татар эстрадасында юк иде. Шуңа күрә менә шундый идея тугач, без аны инде Руслан белән бергә эшләдек. Авыллар бетеп бара һәм яшьләрне тартырга кирәк авылга. Яшьләр авылга тартылса, безнең авылыбызның киләчәге бар. Авылыбыз бетмәячәк. Авыл бетсә, безнең культурабыз да бетә бит. Клипны караганда менә үзем дә күрдем, әйме бу хакта интернетка да күп кенә комментарийлар яздылар. Клипта төшкән кызлар үзләре матур күлмәкләрдән, ә менә аякларында кроссовкалар. Нишләп алай ул? Шуннан да бер хата китте, ул безнең кечкенә генә кимчелегебез булып чыкты. Чөнки әле анда һава шартлары да уңай булмады. Салкын иде. Һәм киләчәктә мондый хаталарны да без инде яңа клиплар төшергәндә төзәтергә уйлыйбыз. Бүтән бу хаталарны ясамаска. Инде менә сезнең фанатларыгыз әлбәттә яшь кызлар. Шуңа күрә әйтегез әле, менә сез егетләр өйләнгәнме, йөрәгегез бушмы сезнең, юкмы? Йөрәгебез буш әле. Америка бар, но әлегә пока аралашу күбрәк, якынлашу юлында гына. Киләчәктә тормышта туй турында әлбәттә уйланам инде. Минем хәтеремдә сезнең менә төркем уешкан чорда сез группада 3 егет идегез, әйме хәзер 2 генә калгансыз. Шуннан да Линиза без элек 3 кеше җырлыйдык. Руслан Харитонов башка юнәлеш сайлады инде. Барыбер дус булып калды безнең өчен. Шулай да без кызлар тавышында яздырып карадык. Алар инде анализ буенча туры килмәде. Аңлавымча, егетләр, тавыш яздыру студиясе ул сезнең менә шушында инде. Әйе, Линиза, без менә шушы студияда кичкенә генә бүлмәдә шөгыльләнәбез. Русланның өендә, бу безнең студия, тавыш яздыру студиясе. Легенә менә гитара алдык, акустик гитара. Ә менә бу синтезатор Линиза. Хәзер уйнап та күрсәтәм. Каршылыйбыз без бергә, кояшлы иң якты нурлары,
Күз алыйбыз біз бірге. Эй, яшьлектің минутлары бик тиз үтә. Эй, яшьлектің мизгелләре истә кала. Эй, яшьлектің вакытлары бик тиз үтә. Эй, яшьлектің мизгелләре аста кала. Марат, аны бит әле дұрыс йығылырға да керек. Сен йығыласың, аның дұрыс тұрып кетуі да керек екенде. Әкияти орман һәм саф һава авыр шатнасыннан соң кешегә ял бирә, күңел күтәренкелек өсти. Чаңгыда йөрү гәүдә авырлыгын киметә, кәефне яхшырта. Ул умыртка баганасы авырткан кешеләргә дә файдалы. Барлык сөякләргә уңай тәэсир итә. Чаңгыда шуганда бөтен гәүдә хәрәкәтләнә. Иң башы, кул, аяк һәм арка мускуллары эшли. Бу шөгыль кешенең түземлелеген арттыра, яхшы чыныгу чарасы да. Ул һәр кем өчен файдалы. Температура 25 градустан түбән булганда, көчле җил искәндә, чаңгыда йөрергә ярамый. Чаңгыда йөрү кешегә рәхәтлек бирергә тиеш. Шул чакта аның файдасы аеруча зур. Чаңгыдан соң мунчада керсәң, яңадан туган кебек буласың. Кызлар, мунча әзер. Сөлгілеріңіз, мунчалаларыңыз бар мы? Бүгін сібіркіне кім пішірі? Сібіркіні үзем пішірем, Исия. Сіз макияжларыңызны сүртә торыгыз. Инне кіршен сүрмә, ул тәнне әшеттерәчәк кенә. Олка йөзекләрендә салып куйыгыз, анда бик каты пешерәчәк. Әмин, тәмле шей әзерләячәкмез. Кызлар, аннан соң кремнарны, скрабларны да алырга кирәк, чөнки аларны сөрткәч бит бәрхет кебек булачак. Әйдәгез, кызлар, тез киттек. Линеза, татар мунчасының иң мөһим атрибутларының берсе ул нәрсә итеп карале? Минемчә, Гөлия ул кир сабыны булырга тиеш. Юк. Тагы бер мөмкинлек сиңа. Бәлки мунчаладыр? Юк инде. Ул мунча себеркесе, белмәдең. Әлеге мунча себеркесе белән без эссене тәнгә куабыз һәм яхшылап массаж да ясыйбыз. Ого, шәп. Себеркене яфрагы куелмый торган һәм агулы мәддә бүлеп чыгармый торган бөтен агачлардан да һәм хәтта үләннәрдән дә җыярга була. Без бүген каен себеркесе белән чабынабыз. Ул авыр физик эш атнасыннан соң арыган мускулларны ял иттерәчәк. Булары нәрсә өчен? Себерке янына үлән дә салабыз. Нинди үләннәр инде бу? Ул әрем. Аның исе ромашка тынычландыра. Менә янына мин аны куям әле кычытканда. Без әле менә бу суны ахырдан чабынганнан соң кыйнуга тотачакбыз. Пешерүнең берничә сулы бар. Өйрәтимме? Мине дә өйрәт әле, Гөлия. Беренчесе ул бүлмә температурасындагы су белән пешерелә. Бүген без синең белән кайнар суда әзерләрбез. Салабыз. Сизәсеңме исе? Иң башта үлән исе чыга башлый. Себерке әле ахырдан, себеркенең исен әле без сизмибез. Ул ахырдан гына чыгачак. Әрем исе. Линеза, әлеге мунча себеркесе бір 20-30 минут тұрсын. Себерке пешкәнче без битлекләр һәм скраблар әзерли торыйк. Киттек. Гөлия, әгәр дә хатын-кыз үзен хөрмәт итә икән, ул төрле маскалар һәм скраблар ясарга тиештер. Әлбәттә шулай. Хәтта берне генә түгел, берничә битлек һәм масканы ул ясый белергә тиеш. Әгәр дә ишеткәнең булса, Англиядә кара чәйдән, Болгариядә исә яшелчә согыннан, менә Испаниядә пешкән фасольдан ясалган маскалар бик тә популяр. Менә Мисыр патшабикәсе Клеопатра балдан ясалган маскаларга өстенлек биргән икән. Һәм без дә бүген синең белән балдан ясалган маскага тукталырбыз. Моның өчен безгә бер чәй кашыгы бал кирәк булачак, 10 грамм крем һәм 5 тамчы лимон согы. Күп булмадымы? Юктыр, Гөлия, Юк, яхшы. бал күп булмый ул бер вакытта да. Дөрес.
Бу синең ун тамчы булды. Күбрәк китте азрак. Һәм без Зыян булмас. әлеге катнашманы хәзер булгатабыз. Куе масса барлыкка килергә тиеш. Ә моның файдасы нәрсәдә соң, Линиза? Беренчедән бу битне йомшарта, икенчедән тигезләтә, ә өченчедән шомарта. Ә балның үзең генә яксаң, тен шундый бәрхәт формасына керә. Менә бит Гөлия ниндидер салоннарга йөрергә дә кирәк түгел. Икенчесе бик тә җайлы. Моның өчен безгә ярты стакан кефир кирәк. Һәм бер уч су ярмасы. Бу Линиза су ярмасы бүртергә тиеш монда. Шулай, әгәр дә безнең беренче маскабыз шундук әзер булса, монысын бераз гына күтәргә туры киләчәк. Димәк, моны парлану бүлмәсендә без соңрак кулланачакбыз. Нәкъ шулай. Ә менә кофе куесы, ул исә скраб ролен үти икән. Ул тәмне тагы да нәфисләтә. Монысын мин Линиза үзем дә беләм. Әлеге кофега без аны 1-2 чәй калагы салганбыз монда. Ага. Кайнар суны монда аз гына алырга кирәк. Күп салырга ярамый. Чөнки ул безнең нык сыек булырга тиеш түгел. Менә шунда куе масса барлыкка килергә тиеш. Без моны шулай ук мунчада сөртәбез. Әлеге масканы берничә атна дәвамында сөртсәң, тен шундый матур төскә керә, кояшта кызынган кебек. Һәм сиңа Гөлия ниндидер солярийларга да ергесе булмаячак инде. Әлбәттә. Линиза кой берәүләр мунча кергәндә, яки мунчадан соң чыккач, салкын су эчәләр. Бу организм өчен бик тә зыянлы. Мунча кергәч, бал яки төрле дәвалау үзәкләренә ия булган үләннәр белән чәй эчүдән сихәт бирә дилсия. Нәкъ шулай. Менә без хәзер синең белән үзебезнең якларда үскән сары, зәңгәр мәтрүшкәләрне кушып, шулай үзебезнең гөләп җимешләре белән бик тәмле итеп чәй пешерәбез. Мунча кергәч, тәмләп эчәрбез, ярыймы? Аның өчен менә хәзер без чәйникне алып, мин менә кайнар су агызган идем, монда күп кайнар су әйме? Хәзер менә салыйга иде. Солабыз сары мәтрүшкә. Шомалап солабыз барысында. Иде сол, юке шешеген. Сол курыкмыйча сол, Линиза. Куелды. Ярар, куелсын. Менә хәзер бөтнек солабыз. Хуш исләре чыгачаганың тәмле булыр. Менә зәңгәр мәтрүшкәне өстибез. Син гөләп җимешен ал әле, гөләп җимешен. Мәтрүшкәне дә шулай шомалап солабыз. Һәм мин шулай ук тагын кипкән алма кабыгы салырга яратам. Ул тәмле хуш ис бирә үзенә күрә. Бик тәмле чәй булыр. Тәмле чәй булачак бу. Хәзер без менә кайнар су салган безне каплап торабыз. Ул җылыда парланып торсын. Һәм без аны эчәр алдыннан тагын кайнар су өстәп салып эчәбез. Мунча чыккач эчәрбез без аны. Әйе. Мөгаен бу чәйнең файдалы яклары бик күптер. Бик күп, Линиза. Үлән чәйләре кан тамырларының сыгылмалылыгын яхшырта. Шулай ук без үлән чәйләрен ашар алдыннан эчеп куйсак, аш кайнату системасында яхшырта. Йөрәк мускулларына хәл кертә һәм кан басымын тигезли. Без хәзер мунча керик. Бер мөһим әйбер, мунчага кергәндә чәч тә тәндә коры булырга тиеш. Иренне, күз астындагы йомшак тире, чәчне, тырнакларны кызудан саклау өчен берәр нинди табигый май сөртергә кирәк. Башта тән тиресен тиешенчә җылыту зарур. Бераз кызынгач, чыгып кергә кирәк. Җиң пар белән кызлар. Мунча кирип чыкканнан соң, парлары бөркеп торган мәтрүшкәле чәйләрне эчү нинди манзара. Иң файдалы безнең үлән чәе бу. Бу шифалы үлән чәе җанга да, тәнгә дә ләззәт бирә. Тәнебезгә давасы, сихәте булсын, органнарыбыз бетсен, киләсе эш атналарыбыз уңышлы булсын, армыйча гына эшләргә язсын. Кызлар, без бүген чын-чынлап ял иттек әйме? Ой, мин ашады. Әйдәгез тагын бер парланып чыгыйк әле. Әйдәгез, хәзер ишеп кенә бетте.
Мунча сәламәтлек өчен үтә дә шифалы. Моны табиблар да әйтә, халык медицинасы да раслый. Мунча кан әйләнешен активлаштыра, иммунитетны ныгыта. Пар организмнан токсиннарны чыгара, тонусны күтәрә, егәрне арттыра. Мунча керү хатын-кызның матурлыгын саклый. Юкка гына аны кыйммәтле салон процедураларына тиңләмиләр. Мунча пары тәэсирендә тән тиресе эчтән чистара, күзәнәкләр ачыла, тире кердән һәм үле күзәнәкләрдән арына. Капма каршы температура кан тамырларына уңай йогынты ясый, тиренең кан белән тәэмин ителүен яхшырта. Так, кызларны бүген купальниктан күреп буламысың инде? Көтә-көтә түзелгән битте бит. Бу кем тагы? Матори деле ярында. Кызлар менә шушында килмәсәм, көнем буш үткән кебек бит минем. Һәр көнне килергә, шушында рәхәтләнеп кыйнам һәм эшкә китәм. Су кыйнуның файдасын үзем 3 ел дәврендә беләм. Бер дә ширләп йөргәнем юк. 7 апрельдә Сарасадыкова исемендәге концертлар залында бик матур шоу программа концертым була үземнең. Мин сезне чакырам барыгызны. Кунакка килегез концерт карарга. Хәзер кыйнырга кызлар. Киттек. Әйдәгез. Оллар идең, гөлләр идең, бигрәкләр шипәр идең. Ходай сабырлык бирмәсә, саргайып кибәр идең. Оллар идең, гөлләр идең, бигрәкләр шипәр идең. Ходай сабырлык бирмәсә, саргайып кибәр идең. Ходай сабырлык Эх, су шәп кызлар, әйдә кыйнасымсың? Җылы шундый рәхәт. Әйдәгез. Әйе, кызлар, керәсезме инде суга? 1 апрель алдау көне белән сезне. Эх, тагын алдандым.